Элегерәк Сабан туе язгы кыр эшләре тамамлануга багышланган иде. Ахрынлап ул шәһәрдә дә билгеләп үтелә торган гомуми милли бәйрәмгә әверелде. 90-нан артык милләт вәкиле яшәгән Магнитогорскида Сабан туе беренче тапкыр 1973 елда башта татар-башкорт халкы бәйрәме буларак оештырыла. С 98 года мы проводим этот праздник на нашей территории с помощью городской администрации и при поддержке национальных культурных организаций нашего города, татар и башкир. Этот праздник пользуется огромной популярностью в нашем городе. Наверное, второй или третий праздник по значимости после Дня города и Дня Победы. Халык иртәдән үк шәһәрнең мәңгелек ут янындагы паркына җыелды. Нәкъ ул 200 елдан артык инде Сабан туе үткәрү урынына әверелде. Җыелган халыкка сәламләү сүзе белән шәһәр җитәкчеләре һәм кунаклар мөрәҗәгать итте. И этот праздник на самом деле праздник благодарности Богу. Мы должны благодарить Бога. Завершили пассивные работы, благодарить, просить, чтобы мир и согласие во всем мире было. Чыгыш ясаучыларның һәр кайсы Сабан туеласы буенча бәйрәм ярышлары һәм бәйгеләрдә җиңүчеләргә бүләккә яулыклар бәйләде. Ел саен Магнитогорск Сабан туенда Татарстан делегациясе катнаша. Быел Бөгелмә районыннан килеп бәйрәмгә аерым бер ям өстәделәр. Бу кичкенә йортлар Бөгелмә җирлеге халыкларының гореф-гадәтләренең мәгънәсен, матурлыгын, тарихи көнкүрешен тасвирлый. Һәркем йортларның эшке бизәлеше, милли кухня белән кызыксынды, танышты. Бигрәк матур бүтән националь киемнәр, үзләренең тормыш, элекке тормышларны барсын күрсәтеп, бик матур, бик яхшы. Молодцы, что килгәннәр, тагы шулай килегез. Мы привезли 4 подворья, представляющих основные народности Татарстана. Татары, русские, чуваши и мордва. И вот добро пожаловать в наши подворья, посмотреть, как жили народы. В дружбе и согласии. Шулай ук монда татар халкының милли уеннары да үткәрәчәк. Без аларның барысын да әзерләп алып килдек. Паркның 2 урынында сәхнә корылган. Берсендә җирле үзешчәннәр чыгыш ясыйлар. Икенче сәхнәдә Татарстан һәм Башкортстанның танылган сәнгать эшлеклеләре Магнитогорск халкын бай программа белән сөендерделәр. Для нас это городской праздник, общий городской праздник. Мы его отмечаем ежегодно, кроме 2 пандемийных лет. И очень радуемся, когда у нас все получается и погода позволяет. Сегодня нас поразила Бугульма, делегация из этого прекрасного города, который находится в 500 километрах от нас. Ну вот как будто побывали на второй родине. Самый яркий показатель – это много народа. Все приходят на этот наш красивый, традиционный национальный праздник Сабан туе, поэтому это здорово, это потрясающе. Мы большая страна, и татары, и башкиры, братские народы. Мы чтим свои традиции, свою культуру, и этим мы горды. Бәйрәм парк мәйданчыкларында дәвам итте. Биредә милли спорт төрләре, күңел ачу чаралары, һәр катнашучыга призлар тапшырылды. Биек баганага беркетелгән бүләкләрне иң кыю һәм максатчаннар гына ала алды. Волейбол буенча ярышлар уздыруга да урын табылган. Минемчә, иң зур кыйммәте ул атмосфера. Һәм менә монда без күрәбез нинди мөхит, бик күңелле, дус, татулык, һәм шул иң мөһиме. Пандемия аркасында соңгы 2 елда Магнитогорскида Сабан туе үткәрелмәде. Биредәге халык яраткан бәйрәмен сагынган. Гомер-гомергә безгә шулай Татарстаннан килеп шулай бик безнең бәйрәмебезне күтәрәбез. Алар белән. Алар безгә үзләренең сәнгать эшлекләрен алып киләләр. Күчтәнәчләрен, кунакларын, безгә алар настроение ясый буна. Магнитогорскиялар өчен бәйрәм сулышын тойды. Кызыклы ярышларда һәм конкурсларда катнашты. Моның өчен алар Татарстан кунакларыннан юмарт бүләкләр дә алдылар әле. Булар барысы да аларга яхшы кәеф бирде. Магнитогорсктан Гөлдәр Хафизова, Татарлар.